Сабыр бул, Соймә. Дөньяны аклыкка күмеп, тыныч кына яуган кар бөртекләре аның шәл астыннан бүселеп чыккан чәчләренә килеп куна. Иске пәлтәсен матурларга теләгәндәй, нәфис бизәкле бөртекләр аны сарып алалар да, шунда ук эреп юкка чыгалар. Бүген Соймәнең кайнарлыгы, җанының әрнүе пәлтәгә кунган карны гына түгел, кутып бозларын эретер иде. Бозлар эрер иде, кеше күңеле эреме икән. Кеше дигәнең үз якыннарың, ирең, сөеп үстергән бердән-бер балаң булса нишләмәк кирәк? Соймәнең аягын көчкә өстерәп атлавын, хәлсезләнгән кулларының җиңелчә калтыравын, күзләрендә бетмәс-төкәнмәс хәсрәтне күргән кеше аны я исерек, я исер дип уйлар иде. Аның бүген чынлап та исер буласы килә. Жүләрләргә яшәү җиңел бит. Кайгыны йөрәк аша үткәреп, эштән сызмыйлар алар. Уена килгәнен кычкырып әйтәләр дә тынычланалар. Кешегә әйтеп булмаса, жүләргә сабышсаң да, эчеп исерсәң дә, бөтен дөньяны биләгән хафадан котыла алмасаң. Бүген сабырлыгы төкәнде Соймәнең. Бүтән түзә алмый ул. Аңа бит әле 45 кенә яшь, көзгедән аңа карт карчык карый. Берничә ай эчендә кеше шул дәрәҗәдә таушала, психик һәм физик яктан авыруга салыша ала икән. Хәл алырга кирәк. Ничә сәгать йөрдем икән инде урам буйлап. Танышлар очрау мөмкин. Әллә ни уйларлар, дип Соймә тыныч скверга куелган эскәмияләрнең берсенә килеп утырды. Эскәмиягә аркасы белән терәлеп, күзләрен югарыга күтәрде. Нинди тыныч күк йөзе. Кар ява. Сквердагы агач куаклар ак бүрек белән капланган. Бу аклык онытылырга, тынычланырга ярдәм итә. Хатын битенә кунган карның йомшаклыгыннан оеп, йокылы-уяулы халәткә чумды. Соймә Зәй районының бер авылында туып үсте. Гаиләдәге 7 бала кечкенәдән исерек атаның каты кулын, тәмсез телен татыдылар. Әниләре гел җәберләүләргә түзеп яшәде. Кулыннан бер эш килмәгән, бар тапканын эчүгә бетергән ирнең кылануларына ул балаларга ата дип мыштым гына түзде. Балалар әниләренең нинди түбәнлектә яшәвен, үзләренең нинди кимсенүдә үскәннәрен белеп тордылар. Исерек хәким балалары дигән исемне тизрәк оныту, тыныч тормыш кору өчен үскән бере өйдән чыгып китә торды. Соймә 8 классны тамамлау белән Чаллыга чыгып китте. Кулинария училищесын тәмамлап, шәһәр ашханәләренең берсендә эшләде. Тулай торакта 4 кыз тордылар. Шәһәр тормышының бөтен кире якларын шушы общагада күрде инде Соймә. Эчкечелекне белсә дә, кызларның тәмәке тартуын, фахишәлекне күрү авыр булды авыл кызына. Бер нигә дә карамыйча, кемнәр генә ничек итеп ялынмасын, кызның авызына хәмер алганы булмады. Үзен үзе егетләр белән иркен тотучы, тормыш тәҗрибәсе туплаган булып кыланучылардан да гел читтә торды. Үземнең балаларым булса, кечкенәдән шул аракы, тәмәке ише афәтләрдән ерак булырга өйрәтәчәкмен, дип уйлый иде ул. Бер вакыт иптәш кызы белән эштән кайтканда, алар артыннан 2 егет иярде. Танышырга теләгән егетләрнең берсе Соймә ягына чыгып басты, култыклап та алды. Бу әрсез, диде Соймә. Сине күптән карап йөрим. Ашларың тәмле, үзең чибәр. Миңа нәкъ синең кебек кыз кирәк, диде егет. Николай чынлап та үз сүзле булып чыкты. 4 ай озатып йөрде дә, әти-әниләреннән кайтып сорап, кызны никахлы хатыны итте дә куйды. КамАЗда электрик булып эшләүче егет башта тулай торак, соңрак 2 бүлмәле фатир да алды. Соймә
көткәнемне таптым дип, бәхетеннән күкнең 7нче катында йөзде. Коля хатынының кадерен, тормышның тәмен белүче иде. Сойма балага узгач шатлыгыннан аны 5нче катка кадәр күтәреп менгән иде ул. Ә кызлары Ирина тугач, аның кадәр назлы ата бүтән юктыр дип бар туганнары күршеләре шаккатты. Минекеләр, жан кисәкләрем булды телендә. Тик бәхет Соймәгә озакка бирелмәде. Иринага 2 яшь тулган көнне Николайның өйгә үле хәбәре генә кайтты. Ремонт вакытында шәрә чыбыктан ток сугып, яшь ир гаиләсен калдырып дөньядан китеп барды. Сойма өчен дөньяның яме китте. Тере өрәк булып калды ул. Кургаксып кипте. Үлемнән аны балагына алып калгандыр. Николай үлгәннән соң Ирина Соймәнең яшәү мәгънәсенә әверелде. Кызчык әнисен куандырып, бик тыңлаучан, игътибарлы булып үсте. Туганнары яшь чибәр Соймәнең эштән өйгә, өйдән эшкә чапканын күреп, аңа яңадан тормыш корырга, кияүгә чыгарга тәкъдим иттеләр. Тик моңлы көй тыңласа да, йөрәк ярасы кузгала торган яшь хатын бу турыда уйлап та карамады. Иринага инде 7 яшь тулып киткәч, очраклы гына танышкан Рамил исемле ир аның белән артык кызыксына башлады. Хәтта Сойма эшли башлаган кибеткә товар ташучы булып эшкә урнашты. Рамилнең еш кына эшкәләвен күрсә дә, бергә турык булышырмын, балаңа ата кирәк дигәненә карап күнде. Алар язылышып, берничә ай тавыш-тынсыз гына яшәделәр. Ирина Рамилне үз әтисе дип кабул итте. Ә Рамилгә исә бала әллә бар, әллә юк. Электән дә эшүне, күңел ачуны артык күргән Рамил еш кына Сойма фатирына дусларын җыеп кайта торган булды. Баласына китап укып утырган Сойманы җилтерәтеп кухняга алып чыгып, үзләренә өстәл әзерләргә, аш пешерергә куша иде ул. Өйдә бармакка бармак сукмас ир берничә елдан ныклап эшә башлады. Эшен дә ташлады. Пычрак аяк киемен дә салмыйча Сойманың чип-чиста җәймәләре өстенә ятып йоклаган Рамилне бу фатирдан өстерәп чыгарып атып та, куып та биздереп булмады. Ишекне ватып, Сойманы кыйнап, өйдә җанҗал куптара иде. Рамил: "Этне ияртмә, ияртсәң сукма" диләр. Әнисенең ни өчен әтисенә түзгәнен аңлады Сойма. Яшь барган саен ялгызлык куркыта. Янында яшәгән кеше нинди генә булса да ияләнелгән бер әйбергә әверелә икән. Булгавыр заманнар башланды. Сойма бик күпләр кебек базарда әйбер сата башлады. Иртәнге 3тә Казанга товарга чыгып китә, кич кайта, икенче көнне сатарга чыга. Көне буе салкында, җил яңгырда басып торып, аның аяклары сызлый башлады. Кан тамырлары бүртеп чыгып, буыннары авырта торганга әверелде. Кеше күтәргесез авыр сумкаларны бер үзе ташып, кызын укытыр, киендерер, киләчәкне тәэмин итәр өчен акча эшләргә тырышты ул. Ирина мәктәпне тамамлап, Алабуга институтының чит телләр факультетына укырга керде. Курчак кебек чибәр иде. Кеше арасында ким-хур булмасын дип әнисе аңа яхшыдан яхшы киемен дә, тәмле-томлысын да өеп алды. Рамил исә эшүен ташламады. Сойма әллә ничә тапкыр дәвалап та карады үзен, файдасы булмады. Ирина әнисенә гел булыша килде. Укудан кайтканда әнисен ял иттерә, базарга үзе чыга иде. 1 ел элек Сойманың яшергән җиреннән акчасы югала башлады. Рамилнең элегрәк тә өйдән әйбер урлап сатканы булганга, хатын аннан шикләнде. Өйдәге сугыш тавышларга бу тагын бер сәбәп булды. Үз сәламәтлеге бәрабәренә гаиләсен туйдырырга дип җыйган акчаны алган өчен Сойма ирен күрә алмый иде. Бу хәлдән соң берничә ай вакыт үткәч, Ирина кинәт кенә ялларга кайтмый башлады. Институтның соңгы курсында яхшы гына билгеләргә укып баручы кызның өйгә кайтмый башлауы сәер иде. Сойма Алабугага барып белешкәч, кызның инде күптән укырга килмәве мәгълүм булды. Ул Марина белән, алар гел бергә. Анысы укуын ташлады инде, диделәр группадашлары.
Йөрәге нидер сизенеп Сойма кире чаллыга кайтты. Ирина өйдә иде. Бер ни булмаган кебек кухняда йөрөй. Сойманың сорауларын Ирина башта кире кагып маташты. Аннан кинәт елап, истерикага бирелеп, анасына кычкыра башлады. Син ни беләсең соң? Бар белгәнең базар. Әтигә аракы, сиңа акча кирәк. Мин генә кирәкми берегезгә дә. Мин бит ширле хәзер. Инде бер ни эшләп булмый. Мин инде түзә алмыйм, дип елады ул. Сойма бер ни аңламады. Ничек? Кай арада бала шулай үзгәргән? Ни булган? Нинди шир сөйлисең? Дигән анага кызы. Мин инде ярты ел героинда утырам, әни! Дигән сүзләрдән Сойма тоташ булып катты. Елый да, сүз дә әйтә алмады ана. Сойманың акчаларын да кызы урлаган булып чыкты. Иринаның иптәш кызы Марина аркылы чаллы наркоманнары белән күптән бәйләнгән булуы ачыкланды. Шушы хәлдән соң Иринаның атна айларга югалуы ешайды. Ана кызны бик күп врачларга, махсус клиникаларга йөртте. Бер ай наркотик кабул итми торганнан соң кыз кабат үз иптәшләренә әйләнеп кайта иде. Әти дигән кеше барсында да Сойманы гаепләде. Рамил белән Ирина өйдән телевизор, музыкаль аппаратура, видеомагнитофоннарны бергәләп алып чыгып саттылар. Берсенә аракы, икенчесенә наркотик кирәк булган ике имгәк Соймага каршы берләштеләр. Аларны нормаль тормышка кайтару өчен соңгы көчен биреп тырышкан хатын ике авыру өчен иң яман дошманга әверелде. Инде бер кирәге калмаган, кадерсезгә әверелгән Сойма ни генә әйтсә дә, кызы белән ире аңа эт булып ябырылдылар. Көннәрдән бер көнне түземе бетеп, икесен дә өйдән куа башлагач, Ирина йөгереп килеп 10нчы каттагы фатирның тәрәзәләрен киереп ачып җибәрде. Сикерә икән дип уйлап, кызының итәгенә ябышкан анасына Ирина тибеп җибәрде. Юк, и не думай, мин түгел, син сикерәсең, дип кыз анасын тәрәзәгә таба өстерәде. Исерек ир исә кызына ярдәм күрсәтеп, хатынын тәрәзә төбенә йыгып салды. Сойма ярты гәүдәсе белән тәрәзәдән асылынып төште. Шушы хәлне үзе белән булганына ышана алмады хатын. Ләкин үзен үзе саклау инстинкты аңа шушы Газраиллар кулыннан котылырга ярдәм итте. Шуннан соң ни булганын, ничек киемнәрен эләктереп урамга чыгып йөгергәнен хәтерләми дә ул. Тыныч скверда инде кич җитте. Кышкы кичнең салкыны Сойманың битләрен, аякларын шиметтерә башлады. Уйлары тузгыган умарта оясын хәтерләткән башын күтәреп, хатын шәһәр ягына таба атлады. Түз, Сойма, түз. Сабыр бул, сабыр, дип кабатлый иде ул үз-үзенә.